TMTV. Сәлем дуслар, Татмус ТВ каналында яшьлек тавышы һәм алып баручы мин Лиана сезне сәламлыйм. Җәй ул бөҗәкләрдән кала әле тәмле җиләк, җимеш һәм яшелчә сезоны. Резидентларыбыз кайсы җиләкләрне ныграк ярата икән? Хәзер барысын да белербез. Безнең рәтләрдән бүген Лилия Яруллина төшеп кала. Аңа уңышлар теләп калабыз. Әткәй бәгърем синең кулларыңда, иркәләнеп үскән бала без. Яшь барса да синең өчен һаман сабый бала булып калабыз. Безне сөйгән көчле кулларыңның җылылыгын әлдә тоябыз. Эх, тагын бер иркәләнергә дип, уфтанып та кайчак куябыз. Эх, тагын бер иркәләнергә дип, уфтанып та кайчак куябыз. Янәшәдә әтисен булганда, куркыт алмый безне җилләрдә. Назлап әйткән гади бер сүзеңдә канат куя безнең илдәргә. Безне сөйгән көчле кулларыңның җылылыгын әлдә тоябыз. Эх, тагын бер иркәләнергә дип, уфтанып та кайчак куябыз. Эх, тагын бер иркәләнергә дип, уфтанып та кайчак куябыз. Татмус ТВ телеканалында премьера. Бергәләп карыйк. Җәйге матур айда, шәшкәле тугайда, йөргән идек ике якты нур гизеп. Мәңгегә бергә дип, вәгъдәләр биреп, бүләк иткән идем шәшкәләр өзеп. Ап-ак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шаһиты алар. Ап-ак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шаһиты алар. Ап-ак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шаһиты алар. Ап-ак ромашкалар, зәңгәр кыңгыраулар, безнең мәхәббәтне шаһиты алар.
Тау шешкелі туғай, ислерімнен шықмай, ең бәкітлі жәйім, еш ұнатылмай. Онда мене хаман, рамашкалар тұтқан, тәуге мәхәбәтім, күтәдір сыман. Оппақ рамашкалар, зәңгәр кыңғыраулар, біздің мәхәбәтмен шоқ еті олар. Оппақ рамашкалар, зәңгәр кыңғыраулар, біздің мәхәбәтмен шоқ еті олар. Оппақ рамашкалар, зәңгәр кыңғыраулар, біздің мәхәбәтмен шоқ еті олар. Оппақ рамашкалар, зәңгәр кыңғыраулар, біздің мәхәбәтмен шоқ еті олар. Оппақ рамашкалар, зәңгәр кыңғыраулар, біздің мәхәбәтмен шоқ еті олар. Оппақ рамашкалар, зәңгәр кыңғыраулар, біздің мәхәбәтмен шоқ еті олар. Оппақ рамашкалар, зәңгәр кыңғыраулар, біздің мәхәбәтмен шоқ еті олар. Оппақ рамашкалар, зәңгәр кыңғыраулар, біздің мәхәбәтмен шоқ еті олар. Оппақ рамашкалар, зәңгәр кыңғыраулар, біздің мәхәбәтмен шоқ еті олар. Клипе ise жырышы екен, сайтта сіз аның үшін тауышлар бере аласыз. Gözlerim açıldı, duydum barlığını, yüreğimde seni muhabbet. Qayda indi, qayda buldum eli, qayda vanda da seni açık muhabbet. Bütün şeşkelerinin de maturlığı tek senin üçün, tek bir senin üçün. Kuşlarının sayrağı, kubbalaklarının da uşuğu, tek bir senin üçün. Yüreğim tiba, yüreğim tiba, senin üçün, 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 senin üçün. Hislerini uyata, yaprak jirge yata, bu turmuşni min bit yarata. Koyaşның nurların, aydın yaktılığın, yangır tamşıların yaratam. Ama indi köpme yıllar min seni izledim, küttüm izledim. Sen bulgansın yanımda, her vakit benim yanımda, tek benim yanımda.
Йөрәгем тибә, йөрәгем тибә, синең өчен, синең өчен. Узган атнаның премьерасы Эльвира Уразбахтина. Бүген ул 8-нче урында урнаша. Иң яратканым ул җиләк дип сөйләде Эльвира. Аны утыртып, чүпләрен утап, көндә су сибеп карап кына үстерәм дә, пешкән һәр җиләген рәхәтләнеп ашыйм диде. Бүген Эльвира рәхәтләнеп җырласаң да була. Шойкый күңел шиләгеменә килгән идем шишмә буена. Хатирәләр шиләгеменән төшеп, рәхәтләнеп суда коена. Şanına kebergide şillerime temle sular bilen yıllar alıp gitti, yaşlık soğanadır aşık olma. Şilәгемә яшьлек ямәтте я, бик еш алып кайтам өемә. Шишмәләрдә кемдер көтә кебе, аны уйлап күңел сөенә. Әле кайчанына кебегиде шиләгемә тәмле сулар белән йыллар алып китте, яшьлек сагынадыр ашлык алма. Шиләк чайкалса да сагыш сулар, түгелмиләр күңел түреннән. Чайкамаска тырышулар бушка, яллар инде күптән түгелгән. Әле кайчанына
Юлия Талхина җиләк җимешкә исем китми, ләкин урманга барып аларны җыю минем иң яраткан шөгыльләремнең берсе дип сөйләдем. Әле шул җиләкләрдән ясалган кайнатмаларны кыш көне ашап, чәй дә эчсәң, дип хыялларга бирелде җырчы кыз. Бүген Юлия 9нчы урында урнаша. Min anladım, qarashlarың yalğan iken, Sina bulğan ümitlerim düşte kurgan duman iken. Üzüne seni mahrum eder, hislerde biçitledesin. Sine bitmine tügel şanlam, Seyune ukerlerdesin. Sen tudırgan bu gazaptan, Sızlı küngeli tüze bulma. Dik sevimnin şiplerin, Birin işikte üzü bulmay. Üzüne seni mahrum eder, hislerden biçitledesin. Sine bitmine tügel canım, Seyune ukerlerdesin. Üzüne seni mahrum eder, hislerden biçitledesin. Sine bitmine tügel canım, Seyune ukerlerdesin. Seni mahrum eder, hislerden biçitledesin. Sine bitmine tügel canım, Seyune ukerlerdesin. Üzüne seni mahrum eder, hislerden biçitledesin. Sine bitmine tügel canım, Seyune ukerlerdesin. Seyune ukerlerdesin. Seyune ukerlerdesin. Алдагы резидентыбызны каршы алыгыз. Сайтта тавышларыгызны калдырырга да онытмагыз. Şiksizlikке min kilermin yelkem min sınlamam. Yiraktagı жылы kıyaşım sin, şityatlarning sözün tınlamam. Canlar arasında jepsilerni bir narsada izi almışım. Birga salgan suyu ko'pirlari yo'g'onida siz
bağlap yaşikalı kavuşuruz Allah dilese canlar arasında cipsilerle bir nesnede üze almışım birge salgan sıyıp kubrileri yılgalıyda siz koymayın. Şakır meni iksiz şiksizlikке canlarıma benim dava kirek bizning gibi ko'kka kavuşkanlar aşık canlar eli jirde sirek canlar arasında cipsilerni bir nesnede üze almışım birge salgan sıyıp kubrileri yo'g'alıyda siz koymayın. Canlar arasında cipsilerni bir nesnede üze almışım birge salgan sıyıp kubrileri yo'g'alıyda siz koymayın. Birge salgan sıyıp kubrileri yo'g'alıyda siz koymayın. Veronika o'zin qorbiz qurti deb sanay. Jay jetdimi, men qorbiz asharga tutinam deb kuldirdi bizni. Shunga ko'ra da bit terim yaxshi, figuram toza tug'il deb maqtanib qoldi. Biz onun bilan to'lisincha kelishamiz ham so'zni o'zine beramiz. Bizni topdik, bir-birimizni yaratdik, xayolishimga oshtirdik. Biz bir-birimizni topdik, bir-birimizni yaratdik, xayolishimga oshtirdik. Sen mening muhabbatimni har bir tongim ota. Baxtim orta bir-birimizni topdik, bir-birimizni yaratdik, xayolishimga oshtirdik. Biz bir-birimizni topdik, bir-birimizni yaratdik, xayolishimga oshtirdik. Ömrüm bo'yi yuragimda yashadi sening yoqdi ko'zlaring. Yüzlerine qora va'da beraman, menga bo'lar biz baxtli. Biz bir-birimizni topdik, bir-birimizni yaratdik, xayolishimga oshtirdik. Biz bir-birimizni topdik, bir-birimizni yaratdik, xayolishimga oshtirdik.
Әлфия Мирханова бақшада өскен яшелчә һәм чиләкләрдән үлеп китеп укроп ярата. Түтәленә чыгып утырам да шул укропны ашыйм. Беренчедән файдалы, икенчедән бик тәмле дип сөйләде 4нче урын иясе. Ничекти бериде бар йөрәк, бу дөньяда сөю булмаса, ничек сулар иде гашыклар, күңелләргә гыйшык тулмаса, йөрәгемнең мәңге сөнмәс уты, күңелемә моңнар булып яттың, бәхетемнең сынмас бар канаты. Yollarımda güller bulup attın, göz nurım, göz nurım. Kara tündey bulur bu ömür, barsız yürek yarın tapmasa, nursuz kalır gözler мәңгегә, сөю aşkınları yanmasa, йөрәгемнең мәңге сөнмәс уты, күңелемә моңнар булып яттың, бәхетемнең сынмас бар канаты, юлларымда гөлләр булып аттың, йөрәгемнең мәңге сөнмәс уты, күңелемә моңнар булып яттың, бәхетемнең сынмас бар канаты, юлларымда гөлләр булып аттың, күз нурым, Işık dumanları артында эзләп таптым бердән беремне, сөю газабында яндырма, башкаларга салып күзеңне, йөрәгемнең мәңге сөнмәс уты, күңелемә моңнар булып яттың, бәхетемнең сынмас бар канаты, юлларымда гөлләр булып аттың, күз нурым, йөрәгемнең мәңге сөнмәс уты, күңелемә моңнар булып яттың, бәхетемнең сынмас бар канаты, юлларымда гөлләр булып аттың, күз Беренче эшлеккә дә килеп җиттек. Узган атнаның премьерасы лидерлар рәтен ачып җибәрә. Клип яисә җыр ошый икән, сайтта сез аның өчен тавышлар бирә аласыз. Айлы кичләрнең тылсымы урала, барлык уйларым галәмгә тарала. Әйтәм бар җиһанга,
бәхетле, бәхетле, бүлеп бирәмен һәркемгә бәхетне. Мәхәббәт, мәхәббәт, бары тик мәхәббәт, яз итә, наз итә күңлемне. Мәхәббәт, мәхәббәт, син йөрәк түрендә, сиңа мин җырларны багышлыйм бүген дә. Мәхәббәт, мәхәббәт, бары тик мәхәббәт, яз итә, наз итә күңелне. Мәхәббәт, мәхәббәт, син йөрәк түрендә, сиңа мин җырларны багышлыйм бүген дә. Яшьлек таңында гашыйкмын язларга, уйлар моң булып әйләнә җырларга. Хыял канатында очам йолдызларга, нур булып агылам ак болытларга. Мәхәббәт, мәхәббәт, бары тик мәхәббәт, яз итә, наз итә күңлемне. Мәхәббәт, мәхәббәт, син йөрәк түрендә, сиңа мин җырларны багышлыйм бүген дә. Мәхәббәт, мәхәббәт, бары тик мәхәббәт, яз итә, наз итә күңелне. Мәхәббәт, мәхәббәт, син йөрәк түрендә, сиңа мин җырларны багышлыйм бүген дә. Мәхәббәт, мәхәббәт, бары тик мәхәббәт, яз итә, наз итә күңлемне. Мәхәббәт, мәхәббәт, син йөрәк түрендә, сиңа мин җырларны багышлыйм бүген дә. Мәхәббәт, мәхәббәт, бары тик мәхәббәт, яз итә, наз итә күңелне. Мәхәббәт, мәхәббәт, син йөрәк түрендә, сиңа мин җырларны багышлыйм бүген дә. Мәхәббәт, мәхәббәт, син йөрәк түрендә, сиңа мин җырларны багышлыйм бүген дә. Бүген дә. Üçüncü урында Илгизәр Шайхуллин һәм Айгөл Сәйдәшева. Айгөл теләсә нинди җиләк җимешне ашый алам дип әйтте. Җыярга да, кайнатмасын ясарга да, ашарга да бик яратам диде. Ә менә Илгизәр яшелчә белән ит ашау ягында. Яшел суган, укроп, петрушка белән шашлыкка бер нәрсә дә җитми диде. Булмасам да синең белән бергә, уйларымда мәңгегә, битләреңнән үбәргә. Сине генә яраттым, һаман да яратам. Әйләнәм дә уйларымда шул вакытка кайтам. Ул заманны җаным, күп вакытлар үтте. Минем торган вокзалымда поездларым китте. Әйе, сиңа калдым, гафу ит син, зинһар. Синең йөрәк түрләрендә урыннар инде тар. Минем тормыш яңа юлга чыгып газга басам. Синең яңа барам, инде исән калсам. Синең җаның күзләреңә бер карыйсым килә, бер тиясем килә. Йомшак битләреңә тик кыюлык җитмәс. Сиңа барыр өчен җәйләр үтеп китте.
кетті көңілімде кізіл көзіңе неше қарап ғафулар өтінем сенен башқа ғұмырымны мен матурым көрмейм Пайдағына болмасын біздің мәхәббәтләр Сизәлләр һәм тоялар Бірісі-бірісін йөрәкләр Вакытлар үзгәртмәсләр Яраткан хисләремне Ишетсенләр колаклар Ярадам дигәнемне Әлі кеше кебек сен янымда идің Бар болғаным сен генә төшләремдә күрдем Сиңа яраттым дигән сүзләрне кабатлап Барам сиңа таба акырыңны атлап Киткенче тими хисләрне алар һаман кеше Вакытлар бик күп үтсә дә яраттым сине Синең хисләрең олы калыр микән миңа Инде кыюлыгым җитмәс сине бүтән күрмәм Безнең бәхетле мизгелләр еллар аша узып Йөрәкне һаман җылытып тора канны куып Мәхәббәтнең әчелеген тоям шушы көндә Бар булган бөтен теләгем бары тик син генә Әйдә җаным бергә киттек ярак бер сәфәргә Җиза төрле җиргә син булсаң янымда Авыр бит яшәргә була ялгыз калып Беләм мин гаепле киттем ишек ябып Пайдағына болмасын безнең мәхәббәтләр Сизәлләр һәм тоялар Бірісі-бірісін йөрәкләр Вакытлар үзгәртмәсләр Яраткан хисләремне Ишетсенләр колаклар Ярадам дигәнемне Пайдағына болмасын безнең мәхәббәтләр Сизәлләр һәм тоялар Бірісі-бірісін йөрәкләр Вакытлар үзгәртмәсләр Яраткан хисләремне Ишетсенләр колаклар Ярадам дигәнемне Айгөл Хайрнасованы чын күңелдән беренче урыны белән тәбрик итәбез. Җиләк җимешләргә килгәндә Айгөл аеруча кивины ярата икән. Җәен дә, кышын да рәхәтләнеп ашыйм. Хәтта махсус согын да чыгарам дип сөйләште ул. Менә шундый уңган кызыбыз бүген беренче урында. Котлыйбыз. Кояштай балкып килеп чыктың син минем йөрер юлыма Көлеп елмаеп сөешәчәге роза тотып кулыңа Сине генә яратам дип калмый бер дә артымнан Ике көн ул күрмәсә дә Имеш шундый Шаркаштай талпынған, қайран мені сағынған Сүйем яраттан дия деймә қол мені сүйеп Арабызға бір кім кірмәс дия
еді қарашым. Йөрәгемне яндырды бу карашың, карашың. Синең карашың, сиен яраттым дия диме, ул мине сөя, арабызга беркем кермәс дия. Синсез булса гомерем бушка үтәр ул дия, ышан минем сүзләремә дия, ышан миңа. Достлар, матур җәй айларында яшелчә һәм җиләк җимешләрне күп итеп ашагыз. Ә мин Лиана сезнең белән саубуллашам. Яшьлек тавышының чираттагы чыгарылышында күрешербез. Тапшыруны карап өлгермәгән булсаң, YouTube каналына язылырга онытма.